Кайбыш районында куркыныч йогышлы шир бруцеллез ачыкланганы. Бу авыру Иске Чечкап авылындагы 5 шәхси хуҗалыкта һәм аның күршесендәге фермер хуҗалыгында табыла. Бу сыерларның бузаулары төшкәч, алардан анализ алганнар, авылда карантин игълан ителгән. Бу соңгы ярты елда республикадагы инде 3нче очрак. Моңарча яңа шишмә белән Әтнәдә табылган иде. Анда авыру хайваннардан 13 кешегә дә йокты. Ел башында республика җитәкчелеге предприятиеләрнең биологик иминлеген арттыру бурычын куйды. Biz хәзер Иске Чечкап авылына керү юлында торабыз. Күргәнебезчә, биредә Апас районы ветеринария идарәсе хезмәткәре кизү торам. Ул машиналарны тикшерә. Биргә бары монда торучыларга гына кергә ярый. Авылдан терлек һәм терлек итеннән ясалган продукцияны алып чыгарга ярамый. Не перевозите продукцию животных происхождения. Ветеринария хезмәте инспекторы машина йөртүчеләрне кисәтә, багажникларны ачтырып тикшерә. Күпләр авылда куркыныч чыгышлы шир барлыгын белә. Сыерлар бар, хайваннар бар. Ага. Без анализлар алдылар, безнекеләр чиста ашкыр. Бик куркыныч авыру диләр бит. Шул диләр. Сакланырга кирәк була. Әлегә авылда 400-гә якын кеше яши, һәр икенче хуҗалыкта терлек асрыйлар. Монда 112 мөгезле ире терлек, 114 сарык һәм 5 ат бар. 5 шәхси хуҗалыкта бруцеллез ачыкланган. Бу 5 сыер дигән сүз. Ветеринарлар әйтүенчә, авыру барлыгы сыерларның бузаулары төшкәч билгеле булган. Шул абортлардан соң безнең специалистлар кан алдылар һәм шул каннарны илтеп Апас лабораториясына, безнең үзебезнең районда лаборатория юк, конечно, шул Апас лабораториясында подтвердилось по анализу бруцеллез. Шул канны повторно илтек республиканской лабораторияга ИРВЛга. Тагын чыкты шул 5 башта реагирующий по бруцеллезу. Авылга керергә ярамаганлыктан хуҗалар белән дә аралаша алмадык. Авыл җирлеге башлыгы әйтүенчә, алар сыерларын инде хайраннан асрыйлар икән. Бу хуҗалыклар инде күптән шул сыерларны асрыйбыз дип әйтәләр. Асрыйлар да каян килеп чыкканын әйтеп булмый. Сөтләрне дә хәзер утилизер, менә хәзер сөтләрне түгел, шул ук сыерларны уже нигә алып китәргә тиешләр. Шуның буенча эш бара. Бу авылга сөт сатып күпмедер бар, халык какча керәдер, бик аягынычлы хәлендә. Бруцеллез Пукачев крестьян хуҗалыгының бер сыерында да табылган. Биредә 52 баш мөгезле ире терлек, берничә сарык һәм бер ат асрала. Ветеринарлар барысыннан да анализ алган. Әлегә аларда авыру ачыкланмаган. 10 февральдән авылда карантин кертелде диләр. Әмма бу турыда бернинди билге дә юк. Шул хуҗалыкларның сыерларын алып киткәннән соң ул помещениеларын аларның дезинфекциясыйбыз. И анарсын шунадан соң каустический суды белән яхшы иттереп сиптереп, бишетнесен эшләп бетерәбез инде. Ул хуҗалыкларны 30 көннән соң һәр авылны тагын бер кат тикшерәбез канын. Аннарсын инде яңа чыраклар булмаса, 2 тапкыр шуннан соң карантинны ябабыз. Әлеге сыерларны алып китәргә махсус техника килде. Йыгышлы авыру табылган хуҗалыкларда тагын сарыклар да бар. Аларны да күзәтеп торачакбыз ди мал табиблары. Барлык каралты кура дезинфекцияләнәчәк. Хәзер ветеринарлар авыру нидән килеп чыкканны ачыклый. Бу авыру республикада 30 ел күзәтелмәгән. Узган ел Яңа Шишмә һәм Әтнә районнарында 2 хуҗалыкта ачыкланды. Анда мал-туарны читтән алып кергән булалар. Ветеринарная служба и Россельхознадзор. У нас разговор с ними был. Но это не только их задача, и в районах мы все должны пересмотреть наши отношения. Мы крупный животноводческий центр страны. Мы огромное количество завозим животных. И в то же время много мероприятий, конечно, не выполняется с нашей стороны. И завоз надо жесточайшим образом. Обновление оно будет, но все должно быть под контролем. 2024 елны ветеринарлар биологик иминлекне арттыру елы дип игълан итте. Ферма һәм терлекчелек комплекслары кыйма белән әйләндереп алынырга тиеш була. Кайбыш районыннан Чулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.